Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Кеше шундый қызықлы, гел яхшыракны эзли. Яхшыракны мөнәсәбәтләрдә, аралашуларда, язмышта, хәтта бәхеттә, эштә бик күп озын-озак итеп әйтеп була. Әйе, тик яхшырагы шунда ки, кайчан ул үзеңә тиешлесе. Үзеңә тиешлесе иң яхшырагы була. Ни өчен мин бүгенге тапшыруны шулай дип башлыймын? Юкка гына түгел, инанырсыз моңа. Сүзем шул кадәрле матур иттереп балкып, сәхнәләргә килеп чыгып, йолдыз булып, янып китеп, җырлары белән күңелгә үтеп, инде җаныбызны хушландырып торган. Шул ук вакытта дулкын-дулкын гына килеп чыга да, дулкын-дулкын гына ярларына кайткан кебек каядыр китеп тора. Аннары онытырга бирмичә тагын кайлардадыр дулкын-дулкын гына сәхнәләрне балкытып ала. Һәм кабат, озакка кайбер вакыт югалып куя. Кем хакында икән сүзе диярсез? Сәлам юллыйм башта. Туган тел экраны янәшендә булыгыз. Бик кызыклы, матур тапшыру булачак. Эфирга әзерләп алып баручы Зифа Нагаева сезгә һәм бүгенге кунагыма хәерле сәгатьтә дип эндәшә. Менә ул кем? Бик популяр җырчы, моңлы сандугач Айгөл Сагынбаева бездә кунакта. Сәлам юллыйм Айгөл. Хәерле көн Зифа. Хәлләрең ничек кенә? Хәлләребез әлхәмдүлилләһи шөкер. Ай көттөрүпләр килдең бу тапшыруга, бик күптәннән чакырдым. Сәбәпләре булып торды гелдә, инде хушланып, рәхәтләнеп сөйләшик әле. Юкка гына башламадым шундый сүзләр белән. Яшьлегеңдә син шулай килеп кенә кирдең дә, шатнап кына дип әйтәсе килә. Халыкларыбызны сөендердең дә бер ара ук вакыт. Ничектер китеп югалыбрак алып, аннары тагын кайдадыр пәйда буласың да тагын югаласың. Очрашкан бер сайыннарда мин әйтә торган Айгөл, син тагын да каядыр югалдың. Халык көтә, сагына торган Айгөлне бүген якынайту теләгендәмен. Сәхнәнең бирге ягына, үзебезнең арага. Әйдә сөйләшеп китик әле. Искә алыйк, кемнәрдер хәтерли торгандыр. Кайсы якның шибәркәе, нинди гаиләдә туып үскән, кай яклардан диярләр? Мин үзем башкорт кызы, Учалы районы Илсыгыл авылында туып үстем. Ишле гаиләдә, 3 балалы гаиләдә, абыем, энем, менә алар арасында иркә генә бер кыз булып, шундый тату мөхиттә, әтиемнең әниемә карата, әниемнең әтиемә карата булган мәхәббәтләрен тыеп, менә шулай назлы гына итеп үстем. Балачагым бик бәхетле булды, Аллаһка шөкер. Үсеп җитеп, сәнгати күңел бәләки чактан кайсы вакытта йырлый башлаганын хәтерлиме Айгөл? Мин 4 яшымда телевизорда Фәрида Фахудашева концерты барган. Мин шунда әтием, әнием эштә булганда, Дәванием, мәрхүм Дәванием, әниемнең әнисе Мәрьям Дәванием белән мине калдырганнар да, һәм шул концертны бик теләп күземне алмыйча карап утырганмын. Һәм инде концерт беткәч, телевизор янына барып, карап, аның ишеген эзләргә маташып, ишеген табарга маташып, Дәванием янына килгәнмен. Дәвани, телевизорның ишеге кая? Мин шушы артистлар кебек хәзер үк телевизорга кирип җырлыйсым килә. Һәм Дәванием әйткән, кызым, зур үсәргә кирәк. Зур үскәч телевизорга да кирерсең, әнә радиога да кирерсең. Әмма ләкин Дәванием әйткән, юк Дәвани, үскәнне көтеп торасы килә, минем хәзер үк керәсем килә дип, аягымны шулай суга-суга идәнгә ярты көн батып җылаган. Әтием, әнием эштән кайтканчы. Җырлата иделәрме сине? Мәктәптә дә, кайда булсаң да укып, үсеп, киткән вакыт аралыгында җырлый, укырга кирү нияте булган бит инде. Бала чактан чынлап та җыр-моңга гашыйк булдым. Менә әлегәчә хәтеремдә, иртән бит инде әнием уята мәктәпкә. Шул вакыт Башкортстан радиосын кабызалар. Иртәнге концертыгызды башлайбыз. Һәм шунда моңлы җырлар тыңлый, менә мәктәпкә әзерләнгән вакытларым.
Ана утырып чәй ичәбез. Иртәнге 8-нче яртыдан 8-гә хәтле бит инде концерт. Һәм инде ике яклап дәваниләремдә алар дәватиләрем бик җырның яратучы кешеләр. Алар белән пешәнлеккә җөргәндә дә, кил менә җырлашып, мал эзләгәндә дә җырлашып йөри торган. Димәк, үзеңне шын сизгәннән бирле күңелеңдә җырчы үстергәнсең инде син. Шулай бит. Менә Казаннарга китеп, югары белем алганда, биредән шундый башкорт кызы булып, аны бик күпләр борчырда, борчый кемнедер бу сораулар. Син хәтәр генә итеп дип әйтергә кирәк, татарча бер авык сөйләшеп киттең. Һәм җырлаганда син кайбер вакыт башкорт телендә бик матур итеп башкара идең, һәм күп вакытны дип әйтергә кирәк, татар телендә җырлый башладың. Менә бүгін дә әйтерләр, Учалы кызы башкорт кызы, ләкин инде татар телендә такмаклап кына бик матурлап сөйләп утыра әле диярләр. Безнең инде шәхсән андый куймаганбыз максат. Нинди телдә безнең героебыз сөйлисе килә, шундый телдә. Теге якта борчылып утыручылар өчен бик кирәкле булыр. Башкорт теле бит инде ул минем туган телем, ата-әсәем теле. Татар теле ул миңа югары белем биргән тел. Аллага шөкер, мин ике телдә дә бик җиңел аралашам. Әмма ләкин татар телен өйрәнүгә зур этәргеч булды, беләсезме нәрсә? Югары уку йортына укырга кергәндә мин барлык имтиханнарны башкорт телендә тапшырдым. Җырны, сәхнә телен, хәрәкәте, хәтта башкорт биюе, бишбармак биюен бийдем. Шунда имтиханнан соң бер абзый дип инде Шамил Зиннурович, мәрхүм, Камал театры. Барыбыз да хөрмәт иткән. Шамил Зиннурович әйткән, бу балакайны йончыту кирәк микән? Ул бит телебезне дә белми, аңа бит бик авыр булыр ул укуы. Әллә алмыйбыз гынамы дигән укырга. Шул вакыт инде Салават Зәкиевич әйткән, телне белмәсә, моңы бар бит, телне өйрәнер әле дип. Менә шул Шамил Зиннуровичның шушы сүзләре миңа зур этәргеч булды. 2 ай эчендә татар телен үзләштерде. Һәм беләсезме, Зифа апа, иң менә шундый күңелгә рәхәт мәле, әлбәттә, бик шомлы булып калды күңелдә Шамил Зиннуровичның шулай әйтүе бит инде, менә ниндидер караш бит инде, ничә бала икән дип. Госэкзамен бирәбез. Тапшырылмаган хатлар ниндидер үзек тапшырабыз госэкзаменда, дәүләт имтиханнарында. Һәм анда шул укытучылар, безнең профессорларыбыз утыралар имтиханыбызны кабул итеп. Һәм шунда мин җырлыйм да, ана ролен уйныйм, җырлыйм да, көләм дә, актерлык осталыгы буенча. Шунда имтиханнан соң Шамил Зиннурович килде дә йомшак кына итеп кулымны кысты да, балакаем. Шул тиклем матур уйнадым. Шул тиклем матур сөйләшәсең, әйдә миңа Камал театрына эшкә диде. Беләсезме, Зифа апа? Менә бит. Менә бу бит, ничек дип әйтим, бер капысы ачылу дип атала инде бу. Бер куелган максатыма ирештем дигән сүз. Куелган максатыма. Ике телдә миңа якын бит инде. Шуңа күрә мин бер юлы башкорт кешеһе менән, бер юлы татар кешесе белән аралаша алам. Мактанып та әйтмим. Менә сез татарча сөйләшкәч, сезнең белән татарча, бу передачада татарча сөйләшергә булдым. Мөгаен миңа үпкәләмәсләр.
инде матур итеп укуларын тамамлап, минем инде бигрәк тә күрсәтәсе искә төшерәсем килә, күпләр аны белә дә, йолдыз булып атылмый тапана бер урында сәнгать юлынан киткәннәр. Тиз генә юллары да ачылмый. Менә Айгөл Сагынбаева берничә җырың белән үк син халык күңеленә тиз үк килеп кирдең. Һәм шул вакыт аралыгында гаиләң бар иде бит инде. Матур итеп җырлап киттегез, парлап, икәүләп, гастрольләр китте, алкышларга күмелдегез, балкышларга күмелдегез дә һәм хак итеп калдык. Бер вакытны шундый хәбәр ишетәбез. Айгөл белән иптәше икесе ике якка китеп аерылып куйдылар дип. Менә бу инде мин башы ничек, ахыры ничек дип торам, нинди шундый матур гына юнәлештә китеп барганда катгый ниндидер сәбәп булдымы? Сәбәп икебездә дә булгандыр инде, Зиф апа. Сәбәп гаепле бит инде. Менә үземне дә гаепле тоям, чөнки баштан ук юл куймаска иде аның минем белән бергә йөрүендә. Ул бит инде бөтенләй сәнгать кешесе түгел иде, улы кызымның әтисе. Иде бергәләп йөрибез дигән булып, җиңел акча килә иде. Акча менә шуннан да сез әйткәнчә бик танылып киткән мәл, тегендә чакыралар, монда чакыралар бит инде. Акча күп, әмма ләкин менә миңа калса, ул бу минем генә фикер, сәхнәне дә һәм гаиләне дә бер тигез алып барып булмыйдыр, Зиф апа. Менә шул мәлдә, чынлап та мин сәхнәдә бик катын балкыган мәлемдә мин гаиләдә бәхетсез идем. Бәхетсез дип инде, бәхетсез түгел инде. Теге бәхетсезлекне ничек күз алладым, чөнки мин кызымның үскәнен күрми идем. Без аерылышканда кызыбызга 5 яшь иде. Шул күз ачып йомган ара. Иң матур вакыты. Иң матур вакыты, менә кызымның үскәнен дә күрмәдем. Иң кызганычы шул. Һәм инде сез ничектер һаман да әле син бик ачылып бетмисең, бик ризада булмагансың үзең алдында аерылып китүгә, ләкин сәбәпче әтиең булган, чөнки ярдәм йөзеннән акчасызлыктан акчалыкка алып чыгар өчен эшкуарлыгына чакырып, әллә кияүне үземне янга эшкә алыйммы дип, анда ничектер инде үз ара аң күреп, кияү ничектер бармышы юк бу юлда дип, ничектер әтиеңнең соңгы сүзе булган. Нәрсә дип әйткән әле, мин нәрсә өчен үстермәдем дигән? Чынлап та менә әтиемнең сүзе нокта куйды, тилмертеп яшәтер өчен кыз үстермәдем. Артык кызым юк диде. Һәм инде бу синең үзеңнең икеләнүләреңә бер ныклы гына карар булган кебек булган. Әтием минем әйткәннәрне тыңлап та тормады, минем җылауларымны да, ул күзләреңне ачырсың, хуже не будет дип кенә инде. Шулай ул үзе бик шундый добрый кеше бит инде. Беркемне дә үпкәләтәсе килми, рәнҗетәсе килми, ләкин дә бер әтисе белән кызың аралашамы бүгенге көндә? Кызым белән әтисе аралаша, Аллага шөкер, мин моңа бик шатмын. Хәтта менә кызымны үземдә җибәрәм, бар дәвәниңә, дәвәтиңә барып кайт, аларның хәлләрен белеп кайт дип. Чөнки бит инде ул теге подростковый балалар бит ул теге, ничек дип әйтим, үз дөньясы бит, аларга олылар кирәкми, мин инде барып хәлләрен бел, бар әтиең белән күреш дип менә хәзер. Баштарак авыр булды, чөнки теге яклар миңа карата кире тискәрерәк карары шундый булгач, хатын-кыздан тора аерылмаслар да иде әле дигән әйбер була бит инде, шулай бит. Ничегрәк син менә шушы аралыкта төпкә күңелең канатың сынып төшеп киткән вакытта очрашу күтәрдеме сине әлеге иптәшең белән? Танышу ничек булса дип кыюлык алам үземә сорау бирергә. Ничек сез икәү берләшеп киттегез? Җыр таныштырыпмы? Ул язган җырны җырлаган вакытларда бер-берегезне аңлашу барлыкка килдеме? Монда инде тыңда алмыйча ишетәс килә фикереңне әйтә. Хәзерге иптәшем белән безне җыр таныштырды. Ул бит инде үзе шундый өлкәнрәк яшькә җиткән җырлар яза башлады. Хәвәскәр композитор дип әйткән яратмыйм инде, нинди композитор инде, мин җыр язучы гына дип. Аның җырлары миңа килеп эләкте һәм мин җырлый башладым җырларын, шул җыр аша. Инде Уфага менә шулай канатым кайрылып дипме, Уфага кайтып төштем бит инде кызым белән квартира снимать итеп яши башлаганда, мин менә бүгенге көн кебек концертларыма әзерләнеп йөргән мәл. Дигәндә җитешә алмыйча, монда җитешә алмыйча, һәм инде хәзерге иремә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттем. Һәм инде хәлләрне сөйләп бирдем, менә иремнән аерылдым, менә шулай ул башта инде бик сугып алды. Сугып дип инде шул әйтеп алды үзенең фикерен, синең бит кызың бар, ничек уйлыйсың соң үстерергә дип инде. Һәм шуннан
Ул үзе бик дини кеше бит инде, ул үзе хаж кылган кеше, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Ул бик шундый әдәпле, тәртипле, шулай әкрен генә менә шулай якынлаша башлады. Шундай сорауны бирмей булдыра алмыйм. Аның гаилә халәте ничегрәк иде ул вакытларда? Аның гаилә халәте дә ул бер үзе яши иде монда Алкада. Аның гаиләсе бар дип. Гаиләсе бар, аның гаиләдә Балалары да? бер кызы бар. Кызы, Аллага шөкер, безгә дә кайтып йөри, ул чит илдә яши. Балалары белән бик рәхәтләнеп, менә шулай күпме вакытка киләләр. Бездә үз йортыбыз белән яшибез бит инде, үзебезгә бит кунакка килүләрен бик менә көләч йөз белән, киң кулач белән каршы алып торам. Бик яхшы. Бу инде җыр юлында яңа күтәрелеш кенә түгел, син басылдың. Син бер заманны, мин куркмый әйтә алам, гомумән кинәнеп гаилә рәхәтенең, өйдә торуның рәхәтен тоя башладың кебек булды бер вакытны. Син бит инде без яраткан шушы, үзе композитор дип әйткән, яратмаса да җырларын да яратабыз. Шамил Шариповны белмәгән кеше бармыни? Безнең тапшыру аша караганнар, кара әйтми дә утыралар диярләр, әле безне орышып утырырлар. Әйтми булдыра алмыйбыз. Син бит инде гомумән актарылып җырга гына бирелеп чыгып китәргә тиеш идең. Син шундый тынычлык җаныңа алдыңмы? Өйдә торуда сиңа рәхәт булдымы? Кайттыңмы ярларыңа? Шуны сорау биргәндә тәнем иши менә әле дә ашарга пешерүләреңә бала тәрбияләүгә генә кагылып, тормыш иптәшеңнең хатыны булып тору, шундый сиңа шушы мөхит рәхәтлек бирә башлап тынычландыңмы син шунда? Беренче ирем белән яшәгәндә әйттем бит инде, мин кабатлап әйтәм, кызымны күрмәйдем дә. Һәм мин шундан гел сорыйдым Аллаһ Тәгаләдән, минем дә бит ана булып, менә хатын булып яшисем килә бит, менә шулай өйдә торып, балалар үскәнен күреп бит. Шул Аллаһ Тәгалә сораганымны биреп, әлхәмдүлиллаһи шөкер, менә хәзерге ирем белән, кызым белән авырга да уздым бит инде. Шулай. Әлеге вакытта күпме еллар үтеп китте бергә яшәүегезгә? Байтак бу. 2 елдан артык. Менә бит гомер ничек үтә. Шуңа хәзер инде бер-берегезгә сез бөтенләй илегеп кенә биткән пар дип беләм мин, чөнки сез дин юлында да әйтергә кирәк, 3нче бәби сине ничектер ныклап, менә хәтта гәрчә ул үзе инде диндә ныклап дини кеше булса да, әле сине уйларга калдырмаган Аллаһ Тәгалә. Ничек булганын әйтә алабызмы? Син бәби көткәндә ныклап дингә, намазга басканың иде. Зифа менә кызым белән, менә хәзерге ирем белән бит инде никах укытып яши башлагач, өйләнешеп, шулай балага уздым. Карнымда балам 3 айлык иде. Врачлар миңа әйттеләр, балагыз ширле дип, үзи карап. Балагыз ширле, балагызны тудырырга ярамый диделәр. Кан анализларын алдылар. Кан анализлары да моны күрсәтте. Балагыз ширле дип. Менә шул вакыт ничә врач барысы да каршыма басып, миңа әйтә башладылар, балагызны алдырырга кирәк. Тудырырга ярамый бу баланы. Җылый башладым, Зифа апа. Теге бар дөнья миннән борылган кебек. Үземдә бикләндем бөтенләй. Иҗатташ дустыбыз, гаилә дустыбыз бит инде ул менә бер минем яклы булды, Ринат Валиев. Ул Ринат Валиев белән, Ринат абый белән сөйләшәбез дә, ул да бит инде дин кешесе, менә шулай сөйләшәбез дә. Айгөл нык бул, үзеңнекен әйт, үзеңнекендә тор дип инде. Аннар бер мәлне Ринат абый да телефонын алмый башлады, хатыны көнләшә башлады. Көнләшмәссең дә инде Зифа апа, мин дә көнләшер идем, мәгәр шит хатын кыз белән шулай сөйләшеп утырсын әле сәгатьләр буе. Шулай итеп җылап утырам. Чираттагы көнебез бит инде, иптәшемнең эштән кайтканын көтеп утырам, эштән кайтып керде. Мин җылап утырам, һаман күз яшьләрем кипкәне дә юк, бер атна бара бу хәл. Һәм инде миңа карады да кулы белән намазлыкка күрсәтте. Бар ди, тәһарәтеңне ал да ди, намазыңа бас диде. Аллаһ Тәгаләнең бу сынавы сиңа юкка түгелдер диде. Шунда Зифа апа, әлхәмдүлиллаһи шөкер, 2013 ел 2 март мин 5 намазыма бастым. Һәм 3 март киттем пункция анализын бирергә. Чөнки миңа врачлар әйттеләр, әгәр пункция күрсәтсә, все бер сүзсез без сине шунда операциягә алып китәбез диделәр.
Мин шунда Аллаһ Тәгаләдән намазымда җылый сорадым сау бала безгә бирүен. Һәм беләсезме, менә ул мөгъҗиза, Аллаһ Тәгаләнең мөгъҗизасы. 3 март киттем пункцияга, пункция күрсәтә балагыз сап-сау сәламәт. Искитәрлек. Менә ничек ышанмыйсың Аллаһ. Һәм син шул көннән башлап диндә 5 намазны Әлхәмдүлиллаһ. калдырганың юк, шулаймы? Шулай бит, искитәрлек. Аннары инде хәзер бәби 2нче, 3нче, синең өчен 3нче, уртак шатлыкларыгыз малай кешедә бүләк иттең бит әле син. Менә былай дип уйлаганда, дин кешесе булып киткәч икегездә, шуннан әйтмим, кайбер кеше булай ди бит. Ярар җырлагансың бит инде әлегә кадәрле. Менә гаиләдә генә тор, шу бүлмәсендә тор, балаларны кара, бигрәк тә дин бик кушып бармый дип әйтергә мөмкин. Икенче ягы бар. Бу үзе дә җырлы күңелле булгач, сине җырлатасы килеп торган якларда бер вакытта да алай дип әйткәне булмадымы? Җырламада куй инде, Айгөл. Яки ул син тынычланып киткәндә ул этәргеч ясыймы, Айгөл? Күбрәк узагракка тынып китмәдеңме? Җырларга кирәк дип кайсыгыздан? Ой, ул кел миңа җырла дип тора ул. Күбрәк халык җырларына өстенлек бирде ул миңа әйтә. Чөнки халык җырларын җырлаучылар хәзер бөтенләй бетеп бара диде. Әгәр дә инде менә синең кебек җырчылар, хәзерге яшьләр менә халык җырларын киләсе буынга тапшырмасалар, безнең бит халык җырларыбыз бетәчәк. Менә шулай аның иҗатыма теге каршы килмәү шуннан да ул Аллаһ Тәгалә бүләгедер. Ул тәнкыйтьче дә бит минем, бик шундый. Ул туп-туры сүзле, ул карап тормый, уйлап тормый, менә минем күңелемә үтер дип ул турысын әйтә дә, җылыйммы мин анда. Шул бер мәлне чираттагы иптәшемнең язган җырын барып яздырдым студияда, кич белән инде звукооператор җибәрде безгә әзер вариантын. Шулай итеп тыңлап утырабыз хәзер, ул наушникларда инде, мин янында янәсе мактау көтеп утырам. Овация көтеп утырам. Сифа чираттагыча ул һәрвакыт мактай бит инде. Молодец матурым дип әйтеп куябыз. Бу шулай наушникларын салды да бит инде. Кеше җырлыймы ни бу җырны шулай? Шулай җырларга ярыймы ни бу җырны ди. Мин утырган җиремнән сикереп киттем, әйтәм, нәрсә булды? Бу җырда тавыш күрсәтергә кирәкми. Син былай да беләләр тавышың бар икәнен. Моңны күрсәтергә. Бу җырда хис белән җырларга кирәк. Бу җырда яшәргә кирәк ди. Мин менә күз яшьләрем ага башлады. Менә үпкәләп чыгып киттем икенче бүлмәгә. Аннары үзем уралып йөрдем, әйтәм, тукталем, әйтәм, мин нишләп үпкәлим? Ул бит дөрес әйтә. Шулай тынычландык та икенче көнне кире кирдем дә яны, ярый. Афуй, иртәгә барып яздырам. Шулай итеп икенче көнне барып яздырдым да, икенче көнне тагын көтеп утырам. Инде монысы ярагандыр инде. Шуннан тагын наушникларын салды да, кеше шулай эшкә әзер булмыйча бара аламы икән ул дип. Шәйсүгә башлады. Киреп бетмәгәнсең дип уйлаган инде. Һаман бит син тыймыйсың бу җырны эшеннән. Менә шулай киттем 3нче тапкыр. 3нче тапкыр җырлар алдыннан инде бик каты менә шулай укып, һәрбер сүзнең ишенә кирип, шулай итеп җырладым да җырны. Һәм инде безгә җибәрделәр кич. Тагын утырам, әйтәм, барыбер табыр инде берәр гаебен дип, менә монда наушниклар салды да. Хәзер ышый. Хәзер дөрес җырладым бу җырны. Менә шулай җырла дип. Шуннан алып Зифа апа, мин хәзер җырларымның ишенә кирип җырларга тырышам. Менә ул сиңа продюсерлык өлешендә бик ката кертә торган булып киткән. Менә кайсы бер кеше сизә дә ул, менә элек теге өстен генә җырлаган кебек, теге без бит инде вокал классын бетергән кешеләр. Мөмкинчелекләрне күрсәтеп. Мөмкинчелекләр, лишь бу теге нота звук чисти булды, теге чиста нота булсын дип инде җырлыйбыз да бит. Әмма ләкин менә шул 18нче елдан соң бу якка таба барган җырларым, алар бөтенләй икенче. Алар теге мини спектакль кебек күз алдына китерәм. Көнләшү ничек, бармы бер-берегезгә карата? Көнләшү юк, Зифа апа, нинди көнләшү инде ул? Бөтенләй дә. Юк, белмим, ул алай Белгертеп. Бәлки белгертмидер дә. Ә үзеңдә? Көнләшү, белмим инде, Зифа апа. Теге ул көнләшү бер-береңә ышанмау дигән сүз бит инде, әйме? Ул бит сорап тормый. Бер-береңә ышанмау дигән сүз булганга мин көнләшмим әле, пожалуйста, булмый, монда китереп чыгарсаң.
Юк, мин Юкмы? барысын да Аллаһ Тәгаләгә тапшырдым да, чөнки менә дин юлында булгач, ул күп әйбергә Икенче төрле икенче карашы. төрле карыйсың, акыллырак итеп карыйсың бит инде, әйме? Шунда мен әйтәм, нәрсә булса да бит инде барысы да Аллаһ Тәгаләдән, нинди сынау булса да барысы да Аллаһ Тәгаләдән, менә мин көнләшмәймдер кебек, аны Кайсыгыз белмим. яшырак үпкәли, кайсыгыз күбрәк тавышлана, ни эшлисез? Кәлим инде мин, без теге талашмыйча да тормыйбыз бит инде. Әмма ләкин ул беләсезме, шундый кеше ул шуны хәтле чисталык ярата, менә ул идеальный порядок булырга тиеш. Шулай теге бер мәлне эштән бит инде шул 7дән соң кайта бит инде, әйме? Балалар сәгатькә карыйлар да, әтиебез кайта хәзер эштән. Тиз-тиз генә уенчыкларны җыярга кирәк. Тегендә монда кызлар чүпрәкләр алып, идәннәрне сөртә башлыйлар. Бер мәлне шулай эштән 1 сәгать алдан кайтып төште Зиф апа безгә әйтмичә. Балалар жүгерешеп, шаулашып, бит инде акырышып, жүгереп, уйнап йөриләр, уенчыклар тегендә ташланган, монда ташланган. Мин инде үземнең теге иремне каршы ала торган күлмәктә түгел, спец күлмәгем теге өйдә үземә җайлы күлмәктә бит инде. Килеп керде дә, бу ни хәл ди. Мәйтәм җаным, син эштән иртәрәк кайттың һәм алдан әйтмәдең кайтасың. Мин әйтәм, монда хәлне күрәсең килмәсә, син әйтәм, эштән әйтмичә кайтма. Монысы шаяру катыштыр. Әлбәттә, аның теге чисталык яратулары, пөхтәлек яратулары балаларга да үрнәк бик яхшы. Гомумән балаларны тәрбияләүдә бик булышамы? Ул булыша, ул менә балаларны тәрбияләүдә мин бик нык йомшак. Ул мине һәр вакыт сүгә. Менә шуның хәтле йомшак булып буламы ди. Ул үзе бик каты. Менә икнут и пряник диләр бит, менә шул прянигы мин инде ул балаларга. Балалар минем өстән йөриләр, җилкәмә утырганнар, алар теге мин теге әтиләре белеп калса наказывает прям. Бик усал менә. Җаза нинди бирелә? Җәзасы төрлечә булырга мөмкин, Зиф апа. Ул телефоннарында алып кую дип әйтмим инде. Янсын барыбыз да хәзер куллана. Барыбыз да куллана. Уртанчысы әле аңа бирешә әле, уртанчысының телефонын ала да куя ул. Шуннан уртанчыбыз менә улыбыз, улы кызым бит инде ул китап укырга ярата. Менә аның бик зур теләге балаларның күп китап уку. Инде уртанчыбыз китап укырга яратмый. Аның өчен наказание. Менә китап тоттырабыз да, всё, телефоныңны алып куям, син китап укырга тиешсең. Син әлеге иптәшең белән дип әйтәбез инде, Шамил белән яши башлагач, синең җырлаганда күзләрдә икенче төрле нур. Карыйбыз бит сирәк булса да күренәсең. Икенче төрле синдә алымнарың, синең йөрешләрең, кыяфәтләрең турында сүздә юк, үзгәрдең. Син гомумән бүгенге тормышта авызыңны тутырып әйтә аласыңмы, Айгөл бәхетле дип? Юк, Зиф апа, мин бәхетле дип алай әйтә алмыйм, чөнки менә урысча әйтәләр бит, счастье любит тишину. Ләкин бәхет төшенчәсе бит ул бәхетне һәрбер кеше үзенчә аңлый. Мәсәлән, кеше бәхетле булырга мөмкин иҗатта, кеше бәхетле булырга мөмкин әтияни янында, әйме? Менә ничек дип әйтим, мин барысына да әлхәмдүлиллаһи шөкер, Аллаһ Тәгаләм биргәнеңә шөкер, күпсенмә инде дип сорыйм. Менә сез ике ярның аралыгында очрашкансыз, икегез ике гаиләле булып, шундый уртаклыкта җыр бит инде бәйләү бигрәк тә хуп. Шул вакытта кайбер кеше башын югалтып, гашык кына булып җырлар кебек, җырлар безнең шулай бит инде, илһам безнең күктә, биектә, йолдызларга якынлаштыра торган илдә. Күбрәк теге рус телендә әйтсәк, иллюзияларыбызда шулай бит. Башын югалтып, аннан кайтабыз теге аш-суга, хуҗалыкка, эшләре, ниләр, яши, хисләр сүнә. Кайбер кешенең гомумән акрын гына өстәлә генә яши, арта мәхәббәте, сөю хисләре. Кайсысы сездеке? Мәхәббәт белән кавыштык. Менә әнием әйткән иде әле без кавышканга хәтле. Кызым, бу кешенең ди, шуның хәтле тормышы авыр микән, бар җырлары да бәхетсез мәхәббәт турында бит. Аннары кайсы бер иҗатташ дусларым да моңа игътибар иттеләр. Менә Айгөл, син бит аны ачтың бөтенләй икенче яктан, аның җырларының хәтта темасы үзгәрде бит дибеме. Җитәкче тормыш иптәше һәм гади тормыш иптәше икен җырчы булу гына түгел, икен дә җыр ярату гына. Җитәкчелек хатыны булып яшәү, ул бүтән җаваплылыкларда арттыра. Аның эшен беләбез без, хезмәте бик аның җаваплы хезмәттә ул. Шуңа күрә бу җитәкчелекнең авырттыра торган җирләре дә өйгә кайтканы бармы? Яки ул бик шундый кеше яшаган,
бик алып кайта торган түгелдер дип уйлыймын мин. Барыбер сорау бирәсем килә. Җиңелме, авырмы дигәнен генә бирсәм бик гади генә сорау була. Кайткалы Зифа апа, теге под горячую руку попадаю дигәндәй ме? Ул үзе дә әйтә, ну син бит беләсең ди, минем бик кәеф юк икән, нигә киләсең соң шул мәлле миңа үзеңнең сорауларың белән дибиме? Чынлап та менә аның җитәкче булуы теге күп иҗатташ дусларым белән аралаша идем бит инде элек, шундай дус булып яшәгән иҗатташ дусларым. Аңа ярдәм сораучылар да бар. Әмма ләкин аларга ярдәм итә алмый икән, менә шул иҗатташ дусларым минем белән аралашудан туктыйлар. Менә шунысы иң күңелгә тигәне шул. Ул үзе дә әйтә, мин үзем дә сорап карыйм икән, ярдәм итә алмыйсыңмы? Ул үзе дә әйтә, көненә ди 2 кеше кермәсә ди миңа ярдәм сорап, минем көнем узмый ди. Күпләр төшеп калдымы элек дус дигәннәрдән? Әйе. Менә күпләр үпкәләп йөриләр. Алар белмиләр ул ике арада ничек минем янганымны. Мин күп менә теге һәрвакыт мин үземне гаепле итеп тоям һәр очракта да, чөнки мин бик якын кабул итәм дә, һәм шул арада бик каты янып йөрим, бик переживать итеп әймә. Һәм кешеләр шуны аңламыйлар, әмма ләкин алар борылалар да китәләр. Синең күңел нидән тиз ярала? Минем күңел ярала кеше миңа үпкәләп сөйләшмәй җирсә. Моның сәбәбен әйтеп кенә тиз генә әйтеп узам. Чөнки бала чакта, мәсәлән, нәрсәдә булса дөрес эшләмәсәм, әтием гелештә бит инде без әнием белән әйдәбез. Нәрсәдә булса дөрес эшләмәсәм, әнием әтиемә әйтеп өлгерсә, менә Айгөл бүген тыңлашмады дип. Әтием эштән кайтып минем хәлләремне сорашмый, минем яныма утырып сөйләшмәй, минем өчен зур җәза иде бу. Әтиемнең минем белән сөйләшмәве. Һәм бүгенге көндә дә әгәр кеше миңа үпкәләп минем белән сөйләшмәсә, иң якын кешеләрем инде бу. Шул җәза. Тормышта нәрсә нәфрәт уята тиз генә менә? Дөрес сөйләмәү инде. Дөрес сөйләмәү гайбәт. Син бер катлымы, кәбестә кебекме? Бер катлы. Бик нык бер катлы. Ошамаган әйме дип әйтик, тамашачыларга карап. Кешегә тиз ышанып барасыңмы? Тиз ышанам. Бик тиз ышанам. Күңелләрем кайтканы күп дип әйттең бит инде анысы әйме? Тиз ышануым белән менә күп очракта авызымда пешә инде. Ниләр үзгәртер идең Айгөл Сагынбаеваның холкында? Тиз ышанып баручанлыгымны үзгәртер. Кайсы сыйфатың менә гамәлдә Шамилгә шугышы инде минем дип әйтә торган бер матур сыйфатыңны әйтеп, аның сиңа булган мөнәсәбәтен кичәйтеп җибәригә. Йомшаклык, җылылык. Кара ничек матур итеп әйтте. Тылсымлы таягың булса нишләр идең? Тылсымлы таягым булса, мин әниемне дәвалар идем, чөнки әнием неизлечимый авыру белән авырый. Бер нинди врачлар да ярдәм итә алмый. Менә бит. Ни йоклатмый сине кайбер вакыт бит йоклап булмый ниндидер бер сәбәп белән. Башка бит инде ул берәр уй кирип калса, менә хәзер концерт алдыннан йоклый алмыйм, Зифа апа. Чөнки мин теге еш чыгыш ясамаган артист буларак, һәрбер менә сольный концерт минем өчен ул авырлык хатып. Менә әлеге мәлдә мин үземне авырлык кебек хис итәм, чөнки авырлык хатым бит инде ул бик капризный да була име. Йокысыз төннәре, баш әйләнүләре дә. Комплекслар бармы? Менә бала чакта нигә күбрәк урысча китаплар укымадым икән дигән. Инде тәнкыйть күңелгә хушмы, мактаумы? Тәнкыйть тә мактау да. Урталык. Кирәкмәгән эшләгән берәр адымыңа үкенгәнең бармы? Үкенечләр күп инде ул. Мәсәлән, иң күңелгә тигәне. Иң күңелгә тигәне, Зифа апа, дингә нишләп мин алдара килмәдем икән. Һәм бүгенге көндә син кояш чыгышымы, батышымы? Хәзер чыгышыдыр инде. Хәзер чыгышыдыр түгелдер. Хәзер чыгышы. Хәзер чыгышы. Хәзер чыгышы. Инде бу сораумда бирмәй булмый. Бүгенге эстрадага син йорттан торып кына экраннар ашагына, язмалар ашагына да күп тыңлаучы буларак та яшәдең. Карашың бүгенге эстрадага карата. Бүгенге эстрадага шауларга, хәтта Шамил Шарипов әйтмешли, күбрәк халык җырларын җырла дигәне дә үзәккә үтә торганы, бик дөрес сүзләр дип әйтәсе килә. Беләсезме, мин үзем моң да яратам, шоу да яратам бит инде, әйме. Әмма ләкин иптәшем, тормыш иптәшем, ул яратам моң.
Біз менә баргалыйбыз артистлар чакырганда, я үзебез билет алып баргалыйбыз концертларга. Ләкин беренче генә отделениены мәсәлән карый да ул юк ди. Җырлар юк. Менә бөтенесе шоуга бирелеп китә дә, моның җырлары Һәм сиңа диндәге кеше буларак тапшыру ахырына якынлашканда мин бу сорауны бирермен дип куйган идем. Икегез гаиләдә дә шулайсыз, сез бик акыллы итеп. Ифтарларда концерт куюлар бик шамадан тышка китә башлады диләр. Минем генә шәхси фикерем түгел. Бу дөрес хәлме? Элек мөнәҗәтләр генә җырлана иде, бәйетләргә урын бар иде. Хәзер артистларны чакырып бик күп күләмдә акчалар түләп җырлатып ифтар үткәрәләр дигән катгый рәвештә социаль челтәрләрдә күренә. Мин дә бу мәсьәләне сиңа алдыңда сорау итеп куймый булдыра алмадым. Ифтар уздыручы кеше ифтарга җырлаучыны да чакыра бит инде, әйме. Димәк, аның халыкны ашатырга да һәм аңа җырын күрсәтергә дә мөмкинчелеге бар. Ул миңа калса, бу ничек дип әйтим, мин мәсәлән каршы Бөтенләй каршы түгел. Бөтенләй каршы түгелмен, чөнки беләсезме, менә үзем дә бит инде диндә буларак миңа күп шундый сораулар белән бәрелгәннәре булды. Менә син үзең диндәсең, үзең сәхнәдәсең дип, менә минем йомылып китүләрем дә бит ул шуның сәбәбедер күбрәк, менә йомылам, теге бер мәлне бик каты югалып алдым. Әлеге хәтле. Һәм инде быел менә гыйнвар айында филармонияда безнең бер проект өстендә эшләдек бит инде. Менә анда яулыклы безнең яраткан апабыз бит инде, ул бик танылган режиссер, Хаҗиябез ул безнең. Шул килеп менә шулай тотып алды да, балакаем, кайда югалдың, кайда җырларың синең, синдәге моң ди. Шуннан миңа шулай карап торды да, менә ди, Аллаһ Тәгалә моңны һәркемгә бирми. Менә сиңа биргән икән ул Аллаһ Тәгалә моңны, ул бит моң синеке түгел, ул бит халыкныкы ди. Менә аны халыкка җиткерергә кирәк ди. Шул аның әйтүләре менә бүгенге көнемдә менә шулай яңа җырлар яздыра башлавым, менә сезнең белән очрашуга килүемә зур этәргеч булды. Минем инде Айгөлнең нурлы йөзләренә карап ягымлы. Әйтәләр бит, ягымлы дигән сүзне һәр вакытта гына ник кулланып булмаганны кашан беләсең? Ягымлы булмаган кеше янында аны искә дә төшермисең. Ягымлы кешене күргәндә әйтәсе килә. Ягымлысың. Сәхнәдән дә үзеңнең ясалма булмаган ягымлылыгыңны саклап, буылып торган буаларны хәтерләткән күңелеңне ачып, җырлап җибәреп, чишмәләрең елгаларга кушылып, елгаларың диңгезләргә тоташып, халкыбызны алда сөендереп яшә. Югалма. Бар бул син. Син бар идең, барсың, һәм киләчәктә дә бар бул. Гаилә матур, күркәм әйдәләр, инәсе җибенә диләр, чирәгенә күрә капкашы диләр. Бик бәхетле, матур тормышыгыз. Байлыктан гына тормый еллар, барлыктан гына тормый, җырлар белән бар булып, күңелегездә сөю саклап яшәргә, көч таба белүегез илһам күңелегә, киләчәктә дә шулай булсын. Сезгә әйтәсе фикеремдә, Айгөл сөйләгәннәрдән чыгып кына. Алдагы безнең күрешүләргә кадәрле булган аралыкта бүгенге матурлыкны саклыйсы килә. Һәм шушы вакыт аралыгында сездә мөмкин булмаганга ирешә алсагыз иде. Куйган барып җитмәгән максатыгыз шишелеш тапса иде. Авыртынып, сызланып торган тәңгәлләр даваланып өлгерсен иде. Гомумән тормышның матурлыгын бер-беребездә күрә белсәк иде. Әйдәгез бүген булай итик. Кемдер эштән кайта, кемдер көтә. Без хатын-кызлар ират. Айгөлнең ягымлы елмаюын сезнең гаилә ишек төпләреннән озатып җибәрәм дә, шулай матур иттереп Айгөл әйтте бит әле. Күлмәгемнең дөресен кимиче көтеп алганмын. Шул өйдә йөргән күлмәк белән булса да, Айгөл кебек ягымлы елмаеп, тормыш юлдашларыгызны каршы алып, балаларыгызга җылылык иләшеп, бәхетле итегез кичегезне. Таңына кадәр җитәрлек, озын-озак гомерләргә кадәр озата барырлык булсын. Әлегә сау булыгыз, күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.